Аллаһ Тәгалә әйтә, Әләм яку нутфатан мин манийи юмна, сумма кана алакатан фахалака фасауа. Әллә ул кеше бер атылучы бер сыекча гына булмадымы? Аннан соң Аллаһ Тәгалә аны бер оешкан кан кисәгенә әйләндерде. Аннан соң аны бар итте һәм тигезләп бирде. Аны Сәламәт агзалы, тигез агзалы, озын буйлы итеп бар итте. Шулай Аллаһ Тәгалә әйтә: "Авалам ярал инсану анна халакнаху мин нутфатин фа иза хуа хасимун мубин." Аллаһ Тәгалә әйтә, әллә ул кеше күрмиме, без аны бер кечкенә тамчыдан бар иттек. Ә ул безнең белән сүз көрәштерә, кем мине, мине кыямәт көнендә бар итергә мөмкин дип сүз көрәштерә безнең белән.